13 мартта иртен иртүк шәһәребез уйлап тәмле кыймак исе таралды. Зәйлеләр энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда кыш озату һәм май чабуны бәйрәм итте. Бәйрәмгә ямь өстә кояш та рәхимле булды. Зәйле төрле милләт халкы дус тату яши, һәр милләт илектән үзенә хас бәйрәмнәрне бергә үткәрә. Кыш озату май чабу бәйрәмендә шулай ук уртак бәйрәм буларак билгеләп үтелә. Бу бәйрәм атнасында кыймак пешереп кунакка йөрү юласы яши. Зәйлеләр шулай бәйрәм кыймагы белән сыйланып күңел ача. Мәйданда фермерлар, эшкуарлар әзерләгән ярминкәдә авыл хуҗалыгы продукциясенең киң ассортиментын күрергә булды. Авыл җирлекләре зәйлеләрне кайнар кыймак һәм чәй белән сыйлады. Сегодня такой праздник. Май чабу уртак бәйрәм, биредә барлык милләт халкы шулай бергә бәйрәм итә. Без татар халык ризыклары алып килдек, кыймакны исә биредә үк пешерәбез ди Гүзәлия Гатина. Бәйрәм программасы театрлаштырган күренешләр белән башланды. Аның режиссеры Балалар сәнгать мәктәбеннән Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Владислав Тыткин. Хореографлар Роза Маркелова һәм Венера Калимуллина җитәкчелегендә Балалар сәнгать мәктәбе һәм иҗат йорты бию коллективларына сокланырлык булды. Мәйданда җыелган халыкны район башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Валерий Акатьев тәбрик итеп, ел хатын-кызы бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләде. На 8 марта, вот которая сегодня она вышла специально, показать жителям Заинска. Мәйданда халык уеннары, конкурс бәйгеләр уздырылды. Аркан белән җиңел машинаны тарту конкурсы бәйрәмнең яңалыгы булды. Көчле егетләр арасында Ленар Нәбирин үзен күрсәтә алды. Бәйрәмгә килүчеләр аралашты, күңел ачты. Карашкы яндыру бәйрәмнең йөзек кашы булды. Рәзимә Кашапова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.